Бәйрәмгә Күн авылыннан Гайфуллиннар гаиләсе балалары һәм оныклары белән килгәннәр иде. Быел Рауза апа белән Дарья табый алтын туйларын билгеләп үтәләр. Бергә алар 50 ел. Бәхетле яшәдек, Аллага шөкер, балаларыбыз бар, оныкларыбыз бар. Мин 20 елдан артык медпунктта эшләдем көндә. Дарья инде ул лесничествода эшләде, лесничий булып. Лайыклы ялга чыктык шушында. Алар безнең иң кадерле кешеләребез. Безнең алардан да кадерлерәк кешебез юк. Аларга телибез без дөньяда иң зур бүләкне, сәламәтлек, озын-озын гомерләр. Без балалар, безнең оныклар, безнең балаларыбыз аларны әле тагын узак-узак гомерләр шулай шатландырып яшәргә насыйп булсын иде. Илкәнәр декадасы кысаларында район мәдәният йортында алтын парларны зурладылар. Бу көнне сәхнәгә Качак авылыннан Аспенниковлар, Чытыдан Фәхретдиновлар, Күннән Гайфуллиннар һәм Ленина Кокушкиндан Юнусовлар чыктылар. Быел әлеге гаиләләр уртак тормыш корып яшәүләренең 50, 55, 60 еллык юбилейларын билгеләп үтәләр. Все они достойны внимания, достойны уважения. Алар барысы да игътибарга, хөрмәткә лаеклы парлар. Балаларын үстергәннәр, оныкларын тәрбияләргә булышалар. Киңәшләре, эшләре белән ярдәм итеп торалар. Яшьләр белән гел элемтәдә, хатирәләре белән бүлешәләр. Әти-әниләрен, әби-бабайларын котлар өчен балалар һәм оныклар да җыелган иде. Үз теләкләрен район җитәкчелеге дә җиткерде. Хочется пожелать вам здоровья, хочется пожелать вам семейного счастья, благополучия, чтобы ваши дети, ваши внуки вас радовали, чтобы жизнь была как это полна чаша, и чтобы всегда молодежь равнялась на вас. Быел Питрәч районында 24 гаилә алтын туйларын, 15 пар зибәрҗәт, 6 пар бриллиант туйларын билгелиләр. 2 гаилә бергә тора башлауларының 65 еллыгын үткәрәләр. Бу сугыш ветераннары гаиләләре, Крәшин сәрдәсеннән Никитиннар һәм Пановкадан Денисовлар гаиләләре.